Selam dostlar, TMTV telekanalında təmli küreş tapşırığı start ala, hem onun alıb barışısı min Bulat Beyramov, her barışağızgana sağınışlı, qaynar, təmli selamlarımını yollab qalam. Köpçilik tamaşaçı jırşının jırın bile, uzun tanımı, yani yüzün bilmi. Qoy bir şırakta kirisinçe, jırşının yüzün tanı, jırların bilmi. Bugünkü qonağımızın siz jırların da biləsiz, yüzün de tanı biləsizdir. Demek, qarşılığınız автор başqarışı, jırşı Milevşe Safina. Selam Milevşe, selam. Qara автор başqarışı deyip, dirisi ettim etlisin. Jırlar yazadır mı etsin? Elgerek bulaydı ya. Elgerek buladır. Demek yalğışmadım. Yok yalğışmadım. Dirisi xatırlayım iken. Dirisi xatırlaysın. Buna bit. Yaxşı, Milevşe, nindi bölekler alıp Men alıp keldim, bik temli bölek. Men özüm bik naq bol yaratып turgan kişi. Bik yaratan bollar. Yok, figurana qarab aytib bulmaydı. Bol yaratgan kişi biraz gına. Men bolligini aşım biten birebir aşamam. İt uruna da şunu aşıysan. İt uruna da, ipi uruna da bolligini aşım. Yok, dirisini aytkanda bik yaratan bollu. Hem mena şuшы tapşırığa bölek etip alıp keldim. Mena şu temli sladости деп айтам инде. Темлюшка татарчасы. Темлюшкалар темлеп şey iştirge. Анда ассорти нәрсә генә юк. Менә şeyләрегез темле булсын дип. Ашып карыйсы киләйин дә ярар. Bu запечатанный диләр менә. Запечатанный яры уларга. Монда рәсемдә нәрсә бар? Шулар бар бөтенесе дә. Нык темле. Нык темле. Нык темле. Сен үзең дә яратасың ди, демәк безгә дә килен. Без дә мондый темле әйберләрне яратабыз, бигрәк тә безнең коллективтагы кызлар. Менә, мин бик шат. Берсен дә калдырмаячаклар. Күчәнәшең бүләгең өчен зур рәхмәт. Без сине күрергә чын күңелдән шатбыз. Без инде син белән бик күптән таныш. Әле син тәмле көрәштә беренче тапкыр. Безнең тапшырыбызда аңлатып узам. Гомумән безнең тәмле көрәшнең инде 11нче сезоны башланды. 11нче ел без аны төшерәбез. Кагыйдәләр төрле елларда төрлечә иде. Хәзергеләре менә булай. Соңгы кагыйдә. Хәзер синең алдамында пәйда булачак төрле ингредиентлар, ризыклар. Яшелчә, җиләк, җимеш, бәлки монда ит. Син шуларга карап нәрсәдер әзерләргә тиеш буласың. Башта карыйсың да бер ингредиент артык. Шуны алып атабыз инде. Һәм алып атыр алдыннан әле син кемгә дә булса шалтыратып ярдәмдә сорый аласың. Теге үзеңнең дустыңа, белмим, апа, кемгәдер туганыңа, якыныңа шалтыратып, иреңә анда шалтыратып сорый аласың киңәш. Кара чынлап та шулай микән дип үзеңне тикшереп карар өчен инде. Аннан пешерә башлыйсың. Тапшыру дәвамында пешерәсең дә килеп чыккан ризыкны миңа күрсәтәсең, мин сиңа күрсәтәм телефоннан. Нәрсә килеп чыгарга тиешле иде? Әгәр дә алар якынча бер-берсенә туры килсәләр, якынча 80-85% туры килсәң дә, сиңа безнең тапшырыбызның генераль партнеры булган Кукмара металл савыт-саба заводыннан әлеге Кукмара табасы бүләккә менә. Бик яраталар инде кызлар менә. Бу алсу төстәге менә шундый тоткасы да алсу карар синең, Минем тема. Бу гламурный таба дип әйтергә дә бар хәзер. Барби курчагының табасы. Бары тик Кукмара да гына чыгаралар. Менә аңлашылды? Менә. Син шуның өчен керәшәсең. Юк икән. Таба монда кала инде. Күчтәнәшең дә кире кайтмый. Табасы да монда калачак. Син әзерме? Әзер инде Аллага. Бу яратасыңмы? Яратмыйм. Яратмыйм. Алайса безгә повезло. Мин әйбәт пешерәм. Минем беләсезме яратмыйм дигәндә минем вакытым юк пешерергә. Кичкенә балалар үстерәм, киләм, мин аларга пешерәм, алар ачтырмыйлар минем, Аллага шөкер. Юкмы? Көнгәләр ничә Бәлки шуңа ябыктыр син. Ашарга пешермәгәнгә. Беләсезме нәрсәгә ябык? Берсен ашатам, икенчесен ашатам, өченчесен ашатам, шуларны карап тамак туя. Аңлашылды. Булды Миләшә. Пешерергә яратсаң да, яратмасаң да, бүген пешерергә туры киләчәк. Мин белдем бит кая килгәнемне. Миләшә кара син менә монда. Гадәттә 5 күп дигәне 6 ингредиент була. Бүген 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну монда кәбестә фарш. Иң төп ингредиентлар фарш белән кәбестә. Шулай бит? Дөге. Әгәр дә менә булай булса, аңлашыла, бу нәрсә? Голубцы. Голубцы. Ленивые. Ленивыйдыр, ниченки монда төрлек кәбестә юк. Ну, приправа салырга мөмкин. Ярый, салырга да ярый. Ну, кетчуп белән. Монда бер генә артык продуктмы, бер генәме? Берәү генә. Берәү генә. Сметана белән кетчупны соус ясарга мөмкин. Сметана белән ясыйлар бит инде соус. Менә сырны куя. Сыр. Бәлки моны духовкага тыгылар да нәрсәдер шундый.
Духовкада нәрсә булырга мөмкин? Уйлап кара әле. Юк, вообще мин сырны любой ризык пешерсәм, өстенә теркадан чыгарам дагын һәм ул шуны тәмле иттереп, шундый тянущий вкус бирә. Йомырка. Йомырканы фаршны булгатырга була инде, проблема юк. Ә менә шикәр. Монда теге теләгем булса, шикәрне дә салып җибәрергә була. Тәмле уйлыйм. Кәбестә артык булмый монда. Карак кәбестә артык булаймы? Кәбестә артык булса, монда ит кенә була. Димәк, кемгә шалтырата алабыз әйдә, менә бармы син андай пешекче? Менә Әни, кайнана, кем? Кайнана инде минем шундый бик якын кешем хәзер кайнанам инде. Әлбәттә, инде. Бер дулкында без ан белән. Ул пешекче түгелме? Ул пешекче дип беләм мин. Шалтырат. Пешекчегә укыган дип беләм. Укыган, булган инде. Но практика бар инде, 50 яшь бит инде, 2 малай үстергән практика бар инде анда. Әгәр дә син велосипедта бер йөрергә өйрәнсәң, син аны онытмаячаксың бер кайчанда. Шулай. Әгәр син пешерергә өйрәнгәнсең икән кайчандыр, син аны хәтерләячәксең гомерең буе. Кайнаның исеме ничек? Фәридә. Фәридә ханым. Фәридә апа. Громкига куй. Мин шалтыратам инде. Шалтырат. Да, кызым ди хәзер. Карап, Волнительно у меня, бик волнительно. Насаринде. Ярып кем мусахалар. Әйбәт кенә, үзегездә ничисез? Менә яшенер апаң белән кайнашабыз бу алмалар, күклебез бу алмалар киләбез. Бу шүпрәле. Алар итеп. Бу мишәртендә. Әйе. Минем сиңа әни бер соравым бар шундый име. Мин хәзер тәмле көрәш тапшыруында. Фәридә апа, исәнмесез, саумысыз, хәерле көннәр, Булат Бәйрәмов бу. Рәхмәт исәнмесез. Әйе. Менә сезнең киленегез килде әле. Саңа килен дип дәшәсезме, кызым дидегезме? Кызым диме, мин кызым юк, малайлар гына. Әйтте ул, әйтте, ике малай үстергән дип әйтте. Фәридә апа, менә монда хәзер аңа бирем бирелде, әйме? Ул хәзер санап узар. Монда бер ризык артык, нинди ризык пешерергә кирәк. Ул да белми, мин дә белмим. Безгә сезнең ярдәм кирәк булачак. Менә монда берничә төрле продукт бар, ингредиент һәм шуның берсе артык. Менә хәбез пешерәбез бер ризык име? Һәм анда бер продукт артык. Әйдә, уйлыйк әле бергә, син бит инде поварга укыган кеше. Әйбәт. Нәрсәсе Кәбестә бар име? Фарш, ит фаршы бар кәбестә, ит фаршы дөге, кишер суган, сыр, йомырка. Нигәдер берәү әзгенә писюк, теге шикәр кыма инде, әшмәтән белән, мәсә кетчуп һәм сыр. Ай шуны. Пиццага да ашыю. Голубчыга да ашыю, мин писук булганына мин хайран калам әле. Менә писукка мин дә хайран калып торам шул. Аны бер кая Монда ленивый голубцы дип уйлаган ул аны. Ленивый голубцы түгел микән дип. Да, ленивый голубчыга, яны писук нәрсәгә? Монда берәйбер артык бит, шуңа күрә хәзер берәйберне алып атырга кирәк. Писук берәсең, калганны исә все подает. Менә миндә Я, ленивый голубцыда сыр буламыни, йомырка буламыни? Ну, по вкусу салырга нужно. импровизация. Пицца тигелме? Пиццага бит он юк монда, камырга. Так, ярар. Рәхмәт. Икеле утыр. Так, ну алайса писукны алып атам да инде, сырны алып атыйм микән, нәрсәне алып атыйм соң инде? Birini alıp verelim. Sırna? Alıp barışını alıp ver. Alıp barışını alıp ver. Ay Allah. Bik ağır katlaulu bulup çıktı әле bu. Yarar indi. Yarar, hayır, Galupsi pişirəbiz indi. Galupsi pişirəbiz. Başka variant yok bizden. Ayy. Galupsi yasağı, galupsi. Ayy. Kuralın attın, bitnesin pişirdin. Nişik yasıysa әле o linivi galupsini? Ay, estağfirullah farsın ba. Şuçu. Bilem. Tuğru biz de pişirəbiz indi suda. Ayy, bilem. Barışsızın var. Barış yok, kısati. Tuz da yok. Tuz da yok. Tuzsuz nişik? Tuzda yok öyle. Var, tuz barış bizde var. Tuz barış var. Mayında kullanır gari, ayy. Feride Batağın bir güne sırav, bu duxovkada bir indi bir tugul mu duxovkada pişire tırgan? Запеканка ясап булмыймы bir indi? Запеканка ясап була. Запеканкага бик охшаган. Запеканка, можно, да. Слойлап, Яхшы уйлап карарбыз әле. Улибыз алайса, ярый, рәхмәт.
Борчыға мандыр инде. Алла ярдәм бирсен, давай. Йори, рахмәт. Пока. Yok, подвай etmeyeyim. Kurtara bir kurtige тоже başa kiribit niye alo betkem. Мен шулай шул мында. Да. Kurtige kurta sıramasa bir. Шолай! Йори, рахмәт әни. Сөешербез яма? Ага, пока. Алла ярдәм бирсен. Мында шүптелерге кызылып Қызық китер. сөйшәр еме? Бәпкем деп анда теге. Әммә кызык Бәпкем, алма. күртті сұрағаш болмайлы. Бәрәңге алмаларда. Ну, алма не алма, пішірге керек болашақ. Милоша, сеңа оңышлар бір әнесе келіп шығарға тегеш, еме? Әйе, айдагыз. Кеттік. Е, Милоша, біз енді мәне сеңа біразыңға ярдәм етерге болдық. Мәне мұндай сауыт берділер. Бұл шылай кукмараны қай, көресің ме? Кукмара деген. Бұл духовкаға тыға тұрған сауыт. Духовкада пішіре тұрған, мына қарақса әйе. Әйе, противень мұнда тілесен сәп пішір бұла. Запеканка, мапеканкалар бұшынап та запеканка кебек әбір болып шақты. Көресің ме? Демек, шулай болғаш, сеңа ярдәмге мұнда таба да бар, кукмара табасы. Кстати, ол индукцион плитеге де яры, сенде плите егізде? Газ ма? Газовый плита. Бұл газға да тұры келе, электрға да тұры келе, индукционға да. 3 в 1. Кәстрөлдер нәк мана шондай көресің, индукция жазылған. Менің үйде кукмара табалары. Мен шуларына қолданам. Кім қолданмай кукмара табасын? Бүтін кіші үйінде кукмара, мен қалса. Анашылды? Демек, мен енді біз семілі шекерін алып аттық. Алып бәрдік дейме? Алып бәр дейді мәлі? Алып бәрге керек шөпірелі. Алып бәрдік. Әйді. Әйді, пішірәбіз. Запеканка. Запеканка деп көрінде, ие. Запеканка. Демек, мұнда менде кеңештем сеңа. Ит, суған кешір мұнда. Тезгені шоқты пылтыр-пылтыр. Мұнда қазір су салабыз да. Дүгі қойып жіберәбіз. Дүгі қойып жіберәбіз. Әйе. Қара, сеңа неше қара, неше. Сеңа бүгін бір юлы 3 кукмара сауыты ердімге келе. Әлбетте мұн қар ингредиент. Кәстрөлі запеканкасы табасы. Мен су бер башта су. Су. Сузаны алып тұрма пакетінен, еме? Юл алмайым. Yok, almıyoruz paketinden. Уже юлғам. İyi. Суны қалдыра, әзгіне Yok, su bizde var. Бар ма? Su var şeyde. Buldu. Әзгіне ішесін келген емен? Yok, мұны да қабыз егенде. Барысын да қабызабыз. Так. Мен турой башлайым енді. Турой башла. Милоша, қазір сен турой тұрай ма? Мешкі яқшы кесесінің пішақ бар. Бұл бек яқшы кесе. Шоңа көре Осторожно оларға керек. бармағыны һәм маникюрыңны сақла. Маникюр арзан түгел қазір. Қызлар үстергеш білем мен? Yok, бек арзан түгел. Қызлар үстергеш білем мен, білем. Так, демек, Милошаға бүгін кукмара металл заводының әлігі табалары, кәстрөллері, һәм де енді мына бұл жоқ таба деп атайым, мен таба деп атайым, әйе табасы ердіңа келешек. Не үшін? Чөнки алар біздің енді 10 ел давамында тапшырыбызның генераль спонсорлары, генераль партнерлары. Мен бек яратам кукмара компаниясы. Әйе, кукмара металл заводы ол енді уақыт белән сыналған саба. Өзі бізде біздің технологиялар бойынша өзі бізде Ресейде жетіштірілі. Һәм әлеге заманша шәп сабаларыны сіз біріншіден интернет ебет ашада алырға мүмкінсіз. Интернеттен заказ бересіз, кетіріп берешектер үйігізге. Шулай ук сатып алырға мүмкін бұларыны фирменный кибетлерінде. Фирменный кибетлері кукмараның үзінде бар. Зор, шундай матур кибет мен да үзімде кірдім. Мен де кірген бар. Сұқланып, тұйып бұл мен да қарақыл табаларға. Күздер итамдай ма, бик зоранда бұй бар. Мен анда бүтнесіне жейіп шығарайым. Ират бұларақ, анда шынки анда міне ішік алдында пішірі ішіндетігі шашлик, машлик, мангал, тегесі, мұнсы қазанлар, түрлі қазан, нәрсегіне юғанда. Әлек ысылар үшін коптильнелері да, шындай бірлері де бар. Һәм енді кибетлері, фирменный кибетлері Қазанда 4 адрес бойынша, Павлюхин урамы 114, Рихард Зорга урамы 11Б адресі бойынша орнашқан Горький парк Сәуде үзәгінің бірінші қатында, Мусин урамы 23Б, һәм Ленинградск урамы 27 бойында авиат үзіліш айында бәхетлі кибетінің міне бірінші қатында, әлеге кукмара табалары. Аларының енді қазір көп линейкалары, міне қара, міне шондай нешалар башта, көресің сен? Енді сковарда лавашницы. 350 мм, 35 см. Блиницының зұрысы. Әйе, мұна лаваш үшін дейлік әйні, біздің татарлар оны білән қимақ пішірді. Әйе, мен де шunu білән қимақ пішірді. Әлігірек, тамақ тойыр үшін 4-5-6 қимақ шыра керек болса, қазір бірін ашадың, бітті кетті өсілі. Мұна мұнда нержавейка сауытлары бар, мақсус заводлары бар, нержавейка ясы тізірған. Намын сын енді
Lazer bilen çek yazganların üst gözlerim bilen gördüm. Resmen lazerden yazsılar. İz gitmeli zavod. Ул продукция hem mesela köpten новинкасын алдык. Мантип шире торган менә шундый зур савыт. Безнең элеккеге иде. Без яңарттыган, әйе. Ул шулай каны кулланырга була. Кастрюль итеп, мантоварка, пароварка, функционалы киң һәм широкий ди. Мен моны салып бетермәсәм фарш кайбет ярар инде ме, потом теге бер слойга салырга запеканкага. Ә нигә син аны туктап майын бирә? Май салырга кирәк. Син баштан ничек итәсең? Мен хәзер суган белән фаршны кыздырасың. Фаршны кыздырам әйе. Әз генә башта суганны кыздырам, но мин бөтенесен кыздырып бетермим. Мин бераз гына бер слойга калдырасым килә суганны. Син слой итәсең инде. Ну, запеканка слой Кытыр килә инде. Ярар. Пеше духовкада. Пешмичә. Или пешмим. Әйдә. Сез миңа әйтегез. Сразу. Алла күзем яшите. Ай, яшите дисәләр кемнәр арчылар һәм балташлар. Балташ. Yok aşağı şeyler. Eşkiş. Eşkişin kaya eşip jiber hele terazene bir şey şeklinde. Ya. Baltaş kızı şüpheli jigitine kiyog'a şapkan. Allah'a şükür. Neçe yıl birge indisiz? Biz indi менә 4 yıl, bizning nikahыбызга 4 yıl, yazışkanыбызга 3 yıl. Aha. Hazır indi bağlar üstürüp meşgilesiz. Meşgilemiz. Senin Meryem'ni biz indi bilemiz. Ayye, Meryem kızım. Meryem'e hazır neçe yaş buldu indi? Meryem'e 11 yaş bulup gitti indi. 11 yaş. Kişirne Малайларга Даниярыма минем 3 яш тулды, жейкini. Так. Диаска yaşıyorum. Диас. Сы белән. Әйе. Диас улым. Кызыклы исем сайлагансыз. Бик матур исемнәр. Бик матур исемнәр. Үзләре дә инде. Шукма. Бик шук малайлар, мишер малайлары шундый чытырдап тора торган. Аллага шүкер. Бу балташ егетләре дә кимне куймыйлар алар. Монда инде шундый ни килеп чыккан. Белмим, балташ егетләрен әйтәм. Yok, ben айтам. Мин укыдым бит балташ егетләре белән шуңа. Беләм балташ. Минем абыйда балташ егете бит. Шуннан чыгып әйтәм инде мин. Әйе. Нормально. Терка, безнең теркада бар икән. Терка бар, ничә булмас. Бездә бөтен нәрсә бар. Так, яхшы, без инде менә чынлап та каяр, кырып бетер әле башта. Кырып бетер дә, аннан соң миченнән. Әйдә, хатын-кыз ул 13 эшли алар. Сирсим килгән менә син бит инде эстрада хәзер әйләнеп кайткан диргә дә була. Синең беренче җырың белән кайчан чыккан син? Ничә ел элек инде ул? Беләсезме, 2008 елда мин килдем Казанга укырга. Әйе. 2008дә микән? 8, 9, 10, 11, 12, 2008дә мин килдем Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетына. Венера Ганиева группасына мин укырга кирдем. Кафедрасына. Ул вакытта Илназ Сафиуллин 5нче курсны бетерә иде, мин 1нче курска кирдем. Әйе. Без аны Мөнир Рахмаев анда укый иде. Бик күп инде артистлар анда. Әмма рәхәт вакытлар иде инде ул. Шулай укырга кирдем дәгән. Һәм җырлар яздырып. Фаршны бит кишер белән кыздырсаң була бит инде. Алай һич кенә дә ярамый кыздырга. Ярый, әлбәттә, ничек кыздырсаң да ярый. Әйдә. Мин өйдә импровизирую, минем теге импровизируем да ярый, бездә дә ярый. Нием юк минем. Бездә андый катгый ниләр юк. Таләпләр, шартлар. Әйе. Менә шул. Менә бу суганны мин әлегә монда салып торсам нәрсә булыр икән? Бик яхшы булачак. Кирәге чыга шул. Ничек саласың килә, шулай сал, яме? Әйе. Так. Син моны хәзер бушаттың. Бушаттым әлегә. Без моны алып торабыз читкә. Алып торабыз читкә. Ярышка алып торабыз, мин моны кыздыра торам. Менә шул укырга кирдем дәгән. Җырлар яздыра башладым. Теге хисле кыз бит инде миңа ничә яшь? 18 яшь. Ул вакытта 17-18 яшь. 18 яшь. Әйе, хисләнеп, әтием белән иҗат итеп ятабыз. Әтием шигырьләр ясайды. Мин фортепианога өйрәндем. Мин Арча педагогия көллиятендә укыдым бит. Һәм шунда минем основной теге инструмент ул фортепиано иде. Сен анда 2 курс укыдың булып чыга. Мен дә 3 курс укыдым даган, киттем Казанга. Так. Менә шул. Миңа тус кирәк миңа әлегә. Без димәк бер укытышларда укыганбыз икән инде. Мин Флёра Масхутовна группасында идем. Менә монда идек без. Мощный идек. Беләм. Мин Флёра Масхутовна бик яхшы беләм. Бик яхшы. Мин үзем дә шул анда укыган бит инде. Әйе, көчле. Тус. Борыш. Тузны нигә генә салырбыз? Фаршка гына. Монда салмыйсың? Юк. Яхшы, ярар. Юк, бар дип әйтмәкче малар. Бар. Шулай итеп кирдең дә, аннан соң кирдем дәге менә шулай җырлар яздырып. Әйе. Амбициялар белән килдем, җырчы булам дип килдем инде, кычкырып. Но ул вакытта чыпчынлап сәхнәгә чыга башлаган идем.
Өтірә бұл суған көзге бәрі. Келе біз оны алыштырабыз, мә. Тәксиматсын алып қой. Әйдә шулай итәбез. Менә сиңа яңасы. Менә шулай итеп, жырлый башладым, шақыра башладылар концертларға, радиодан жырлата башладылар. Бұл бірінші жырың иде синең? Әйе, янарыңа аша күңел деген жыр инде минем үзем иҗат иткән жыр. Әйе, аның сүзләре Гали Әхмәт Шаһиныкы шаллы язучысы бит инде ул безнең. Менә шулай жырлый башладым, ул жыр халыкка китте, шакыра башладылар, татар дискотекалары ул вакытта бик популяр иде бит инде. Илназ Сафилин үзе оештыра иде инде аны. Илназ Сафилин да оештыра иде. Күп. Кемнәр генә Барс медиада оештырды инде аны. Барс медианыкында да чыгыш ясаганым булды. Ул вакытта йөрдем инде. Birinci kurs, ikinci kurs, üçüncü kurs. Bik яхшы гына үсеш китте минем. Әйе. Һәм шул вакытта мин инде яшь башым белән дигәндәй, хатын кыз бит инде, менә гашык булып куйдым да инде, шуның белән карьера кияүгә дә чыктым, Мәрьямгә уздым инде. Сәхнәгә миңа чыгарга, менә мондый запрет куелды, җырларга запрет куелды. Ир тарафыннан. Ир тарафыннан, әйе. Көнче булгандыр инде. Көнче булган инде, әйе. Шулай итеп, сәхнә хыялыннан миңа биразына баш тартырга туры килде. Аннан соң Мәрьям туды инде. Аннан соң Мәрьям туды, Мәрьям авырта башлады. Әйе, анда инде ул историяны без беләбез. Аны бөтен беләсез инде. Ул историяны беләбез. Җәмәгать, мен әйтим әле сезгә, хәзер телевизион тамашачыларыбыз, ул историяны безнең шулай ук бар бик яхшы менә җырчыларны икенче яктан ача торган тапшыру, сөйләшергә кирәк дип атала ул. Син анда барып кайткансың дип беләм кунакка. Аларның барысын да сөйләдең. Сөйләдем. Истән генә сөйләдем, әйе. Менә саны карый алачаксыз, тиздән ул чыгачак эфирга, шуңа күрә аның анда теге авыр язмышын, шул вакыттагы инде кыенлыклары нәрсә аша узарга туры килгәнен, барысын да ишетә алачаксыз, яме күрә алачаксыз, ишетә алачаксыз. Сөйләшергә кирәк тапшыруда. Анонс ясап куйдым менә. Карарсыз, әйе, бик кызыклы булачак. Шуннан инде хәзер ярар, булды. Әйе, булды. Менә ничә еллар узды. Җырчы булу теләге бер кайда китмәде инде. Җырчы булу теләге ул бит инде балачак теләк, ул янып тора эштә, хыялый кыз. Җибәрми инде мине бу җырлау теләге, җибәрми. Нишләп мин җырламаска тиеш әле дигән уйлар туа башладым инде. Тавышым бар, буйсыным бар. Әйе, тавышым да бар, моңым да бар дигәндәй. Беләсезме нәрсә тагын миңа ярдәм итте? Минем аудиториям, минем теге социаль шилтәрдәге мине карап баручылар яза башладылар. Миләүшә, нишләп сез җырламыйсыз дия башладылар миңа. Салырмы? Исе кирәкме? Салыймы, барсын да. Солабыз инде нишләп? Әйдә, монда бутабызын. Тындыр шулай гына. Бераз гына әйттем инде. Әйдә, кайнана әйтмәши, алып бәр. Бәрәбез әйдә. Ана шәй. Алла ярдәм итсен. Сөйлә, мин эшләргә яратам шулай. Мин дә яратам булга торган. Менә монда туз салсак була инде. Салып җибәр әйдә. Монда син. Монда сабырш. Син әйтергә тиеш нәрсә эшләргә кирәклеген. Тузны салабыз, шәй биттереп кенә. Борышта салсак була әле. Була, әйдә, салса. Курыкман, борыштан яратам. Тәмне килеп чыга. Борышта мин ярата дигән. Әйе. Менә шулай итеп, уйлана башладым. Да? Чөнки монда инде читтән караш миңа бик яхшы итте. Теге менә шулай диләр бит инде, дусларымнан сорарга кушалар андый вакытта. Менә нәрсә эшләргә белмәсәң, читтән яхшырак күренә диләр бит инде. Һәм әйтә башладылар, Миләүшә, нишләп җырламыйсыз? Сезнең бит шундый матур тавышыгыз, әллә кайчангы җырларны миңа җибәрә башладылар. Миләүшә, бу җыр шундый матур дип. Һәм мин чынлап үземнең иҗатыма әйләнеп кайттым. Элеккеге җырларымны тыңлый башладым. Карар, чынлап та матур булган икән бит дип. Күп еллар тыңлап та карамадым җырларымны. Шуның кадәр теге халәтем бик авыр иде. Әйе, тормыш менә басты мине, әйе. Шулай итеп җырларымны тыңлый, әкренләп. Хәзер инде син яңа җырлар яздырдың. Минем су кайнаган бугай. Кайнады дип ул. Әйе, без дүгес алдык ишеннән да. Монда контрольдә бит мәсьәлә. Ярар, пишсен. Димәк, хәзер ничә җыр яздырдың әле син? Әйе, син эшлә. Мин ничә җыр бар икән дә белмим, дөресен әйткәндә, хәзер бүгенге көндә. Әйе. Бар инде анда хайран. Менә соңгылардан әле клип төшердеңме син? Әйе. Ул тиздән чыгачак. TMTV Production белән төшердеңме? TMTV Production белән төшердек, әйе. Менә бу җырны клип төшергән җыр, ул шундый матур мәхәббәт турында җыр. Сезнең инде исеме белән. Шундый кызык сорау бу. Мин аның исемен әле дә генә түгел әйтә алмыйм. Җырның исемен. Бәлкем җырлап күрсәтерсең син. Ул җыр шулай ук социаль шилтәрдә бик теге популяр булып китте. Минем тыңлаучыларым, минем караучылар аны ул җырны ничектер яратып киттеләр. Язалар, Миләүшә, каян табырга бу җырны дип эзләп табалар.
Бу җырның исеме берәүнең бердән бере дисәң дә була инде. Менә аңа төгәл бер исем уйлап тапмадым мин дөресен әйткәндә. Бу җырны мин яздым әле фагыл белән танышкан. Мин язмадым аны. Бу җырны мин яздырдым дөресен әйткәндә, әле фагыл белән танышканчы. Фагыл синең ирең. Фагыл минем ирем. Чүпрәле җегете. Чүпрәле егете. Чүпрәле, чөтсеме? Чүпрәле. Чүпрәле. Чытыр сапкан сакта, ситәнә саккан сакта дип. Андашылаймы цикл дип? Сен чыгып җитеп булмый анда. Әйе, танышканчы. Бу җырны мин яздырган идем. Һәм ул җыр бүгенге көндә тулысынча фагылга туры килә. Мин берәүнең генә сөйгәне, мин берәүнең генә насип ярым. Һәм минем дә шул берәүнең генә булагы киләгел бәхетле итәсем. Менә шундыйрак сүзләр инде анда бик матур. Яра, фагыл ничек карыйсың синең җырлавыңа? Бик яхшы карый. Ә нишләп ул ничек карарга тиеш? Юк, теге җырламыйсың. Кирәк түгел дип әйтмәме? Бу шул ук Поддержка бармы дим, поддержка. Дөрес мөнәсәбәтләр турында тема инде бу. Безнең Аллага шөкер фагыл белән бик дөрес мөнәсәбәтләр. Без бер-беребезне бик ихтирам итеп, бер-беребезгә ышаныч белән яшибез, бергә төзибез безнең киләчәгебезне. Һәм фагыл бөтен минем теләкләремне, минем хыялларымны барысындагы ул фагыл гел минем якта. Ул гел минем ягымда, ул гел мине менә ул минем нәкъ дәрт илһам биреп тора инде, шулай бит? Теләгем фагыл ул минем. Әйе. Мин аңладым, чөнки ул мөнәсәбәтнең теге дөрес икәнен син аның әнисе белән сөйләшүдән дә. Ничек матур сөйләште синең белән? Әйе. Үз баласы кебек сөйләште әле генә. Фәрида апа. Без инде әйдә ул якларга сәлам юллыйк. Күңелләрем тулып китте даже. Әйдә без ул якларга сәлам юллыйк, Балташ якларына да бер юлы һәм барлык барысына сәлам юллап, берникадәр минутка, берникадәр вакытка рекламага тукталыйк. ТМТV телеканалында тәмле көрәш тапшыру дәвам итә. Бездә кунакта бүген Миләүшә Сафина. Нәрсәдер пешерәбез монда. Ризыкның исеме. Бик тәмле ризык була бу, эксклюзивный. Саламатлык. Син ашатасыңмы фагылга кайбер чакта шундый ризык? Ашатам. А? Фагыл генә Нәрсә бу? ашый. Саламатлык. Саламатлык. Я бик яратам андый ризыкны. Так, бу да безнең һәрбер ингредиент монда ит, суган, кишер, дәгә пешеп чыкты. Кәбестәне турадык. Су салам ди. Әйдә, әйт нәрсә. Мин беренче салам моны. Әйе, монда беренче слой итеп салабыз итне. Ох. Табаны майлап тормыйбыз, чөнки байлар бик майлы безнең. Майлы булды, әйбәт булды. Көбекләп пеште безнең. Шәп пеште бу. Шәп аппетитный. Бу мин ярата торган, ирләр ярата торган ризык булды инде бу, чөнки теге ите бераз кызып та алды. Бирәм мин таратам. Ит тарат инде сен, әйе. Таратам, таратам. Ярдәм ите. Хәзер мин монда дөгер салам, но дөгне тузламадык. Тузлап җибәрергә кирәктер инде аны әзгенә. Наттык. Юк, әйдә, син монда сал. Башта монда сал. Biz üstüne biraz natı sivip çıkarız değil mi? Alay eti gel. Biz bit tızını saldık indi, nige? Farşka da saldık. Farşka da saldık, ayı biz elinde tağın salabız, su salabız. Zalımını zağırata tutkanbız kebek. Yarar indi, bar duxovka tağın pişerli. Çıta jitip güne bitsin bir etem. Bu nindir bizim zapikanka bul aşağı indi. Şimdi onu şöyle bağladım. Yetemli bulaşağı. Bari bir ingrediyentları şu linyevi galipsınıqı kebek. İyi. Bizim xalq şöyle kübrek bile indi. Benim her halde mındı zapikanka özümün pişirgenim yok. Pişirgenlerim kurgenim yok. Nedir eksklusivni resept bu. Sal kızın ayda. Hem en mühim нәрсе bunda ol nəstə. Yok. Ol nəstə. Kəbistə. Mənə nəstə kəbistə. Pəca sal. Davay salıb jibbəri gəlim. Bik свежий kəbistə. Nişk oturğada bilməm. Şeşirgə dip baxqam. Qarası bitində öz yırtığız bilən durasız. Əyə. Нәрсә pişirəsiz? Нәрсә üstürəsiz? Нәрсә pişirəsiz? Нәрсә üstürəsiz dersək, нәрсә pişdi? Balalar üstürəbiz. Balalar üstürəbiz anlaşıldı. Vaqt qalamı bağçağa çıxıb məsələ? Yox, конечно, şunu aytам bit. Balalar üstürəbiz, bağçağa yox, vaqt yox. Xiyar, pomidor. Yox indi. Şirəm, ulan. Şirəm, ulan var. Şub üstürəsizmi? Usə? Şub üsüb tura, fağıl, kasit etib tura, şabıb tura, şkub. Öz yurtumda iş bitmir, bir qaşanda. Bitmir. Kömür bu işisiz kese. İyi alığız. İyi alığız. Mənə, anda iş küp. Külüntəni. Hazır, bizim ilə duxovkada açılımdı. Әйе. Bizgə soğanını farş bilən qızdırıb bitirəsi bolğan dip uylap turam men. Yara hazır yox indi. Yox, jitə ol, jitə. Əgər biz onu salıb durmayız. Salmayız dip turam indi əgən əyə. Bir ikini salsam. Kəbistə birəydə bulğatabız. Eydə, bulğatmayız. Qadına sal. Üstünə əgən əyə.
Калдыргансың мен сен нәрсәгәдер. Шуңа дип калдырган инде. Ул барыбер тәмле тәм бирәчәк. Белмим. Теге май ботканы бузмаган кебек, суганның бер кашанда әле ризыкны бузганы юк. Әлбәттә. Ул файдалы да, тәмле дә. Булды. Булды. Хәзер монда су салып җибәрергә тәкъдим итәм мин әзгенә. Минем бер сорау калды. Башта соус ясыйбыз Безнең дисеңме? йомырка, менә бу нәрсәгә кирәк алар бу? Мин аны белән хас соус ясыйм. Барысы белән дә. Әйе. Һәм монда саласың шулай ук. Әйе. Өстеннән салып чыгам. Юк, без әзгенә су салыйк инде. Салам? Сал. Әзгенәгә. Итәме? Сал, тагын әзгенә сал. Так, мин күкәйне Булган булгатмам. уйламыйча бараңыз зыяны булмастыр. Арасын тегенә син өстенә генә саласың, шулаймы? Өстенә. Әйе. Су бит инде ул. Ниндидер бер Су бит инде ул бетә. Шуп. ниндидер бик кызыклы рецепт баша бу. Сыр. Сырны иң ахырдан гына. Иң ахырда? Иң ахырдан. Ул затам? Туктале. Нигә затасың? Тукта, салырсың аннан соң. Аны бит ул бит. Әлегә пешә торсын дисеңме? Әйе, әлбәттә. Анда кәбестә пешәсе бар бит әле. Әйе, кәбестәнең пешәсе бар. Бисмиллаһир-рахманир-рахим дибез дә. Азатабыз. Синең пешерергә тәҗрибәң күбрәктер миңа караганда. Инде 11 ел монда 11 сезон уже монда эшлим дисең. Юк түгел дә инде дә. Ләкин күбрәк пешергәнгә караганда, күбрәк карап торганмындыр мин. Ашарга Карап торганда бит шулай ук тәҗрибә бит инде ул. Менә мин карап та торганым юк. Барыбер. Нинди генә хатын-кызны алсак та, әгәр дә инде ул ким дигәндә инде, кинчә 4 ел инде хәзер име? Кияүдә икән. Ул шуның хәтле күп пешергән булып чыга, статистика буенча. Пешерәбез инде, пешерәбез. Кая барасың инде? Хатын-кыз кая барсын инде пешерә. Ярар. Гаиләң иң яратып ашый торган ризыгы нәрсә? Менә синең фирменный блюдо. Милоша Сафина нәрсә пешерә? Без солянка яратабыз. Минем ирем солянка бик ярата. Тотат, сорау. Солянка нидә булат? Ишмә әйтеп, кашыкны кадыйсың да ортасына басып торырга тиешме шулай? Куе булырга тиешме солянка? Алар куе булса бик тәйбәт инде. Аның кар итең булса. Колбаса тутырасың янда да иткә. Каладиктан завар шуны тутырабыз. Так, солянка яратты. Солянка ярата. Мин иремне солянка ашатып өйләндердем үземә. Так. Менә шундый. Кызлар белеп калырсың чик. Алыгыз әйе. Нәрсәләр пешерәбез инде без? Минем ирем шундый җиңел кеше ул. Яхшы кеше минем ирем. Ул нәрсә пешерсен шуны ашый. Ярар. Булса да ашый, булмаса да ашый. Нәрсә пешерәсең син тә алайса. Көндәлек менә гадәти. Токмашлы аш. Токмашлы аш, ләкшә. Ләкшә нәрсә ул? Чүпрәледә ләкшә менә шул токмаш инде. Ләкшә, әйе. Ләкшә. Точно. Ләкшә. Манты минем ирем бик ярата. Каз, үрдәк итеннән манты бик ярата. Чөнки чүпрәлеләр шулай ашатканнар аны, шулай үстергәннәр. Шул Сиңа да марканы тутырга кирәк ине ха. тотам инде. Әзрәк теге әзернәп килеп коялар да кайнаналар морозильникка. Хат, чат, пешердең аны. Фарида апа молодец. Ай, Аллага шөкер, үстемәсен. Әйе. Менә шул. Менә минем малайлар Данияр минем дөгәшыгын ашый. Көн саен бездә дөгәшә. Көн саен дөгәшә. Бик ярата. Хәзер дөгөне бераз гына төрләндерә башладым инде. Булгур салам, булгур файдалырак бит инде. Шулайдыр инде мин бик. Файдалырак булгур, әйе. Яхшы, шулай булсын. Әйе, аннан соң безнең Ачип папа иде. Просто пешермим. Просто пешермим. Әйе. Папа просто Аны пешермим версия дигән. әле. Минем хатын шулай бит, фифония. Просто пешермим. Әйе, шул кайгы шундый вариантлар икән. Вот. Булды? Әйе. Җитте шуның белән. Юк, ашыйбыз Диас, кичкенә малай яшь ярым булса да бик күп ашый. Бик күп ашый, Аллага шөкер. Ашасын. Менә бала ашаганда бик рәхәт ул, ашамаса бик авыр. Нәрсә ашатыйм соң инде мин син. Әйе, Данияр шундый безнең менә бик авыр Данияр. Әйе, ясап бетерик инде монда. Ярар, йомырканы, әйе. Белеп эшлибез икән. Без хәтта белмибез җаман. Белеп эшлибезме моны, юкмы? Ну, Эшкә тыймлык иченә таянып, нәрсәдер эшлибез. Нәрсәсен беләсең, бу бит инде ашыттырган ризыклар бит. Әйе. Кетчуп та шунда. Кетчуп та шунда. Шыпшан сыраматык булды. Моның белән булгатасы түгелдер инде. Вилка белән генә. Ничек тә ярый, әйдә. Булгатыргадыр аны. Юк, бар. Бар минем вилка бар. Бар бит. Бар. Так, сырны уштан чыгарабызмы? Әйе. Чыгарасыңмы? Әйдә. Миннән булсын изгелек. Менә шундый ризык килеп чыгачак хәзер. Гомеремдә беренче тапкыр куып караячакмын.
Милоша, өзүдөн биринчи тапкыр ашап карашаган десекми? Темли була, темли була. Ha? Темли була. Алла билсе. Алла телесе. Тәмле була деген шуның хәтле кетчуплар сала. Ие. Ну, сметан. Шуның хәтле сыр, әшмәт, әне. Сметан. Сырны бәрі бітіреміздің барысында? Ие, сыр ортық болмай, ол шундай тәмле була жебігеш. Сметан соларға кулланырга лучше майонез орнына. Майонез кирәкмәй. С точки зрения нутрициологии дип әйтәм инде. Нутрициология, аңладым. Ие. Бу карина соуска салсаң, Бик әйбәт булачак. Булыр микән? Бик яхшы булачак. Салдыңмы ни? Ашык матур корица кебек. Булды. Булды. Җитә. Бераз пешсенме әле? Бераз пешсен инде, ие. Без сырны бит инде моңа кушмыйбыз. Юк. Аны аерым салабыз. Безнең монда, в принципе, булды инде, менә шуны Үстенә бизәп кенә куябыз. Булды, хәзер безнең бераз пешәде. Монда ризыгыбыз. Без аны аның өстенә салабыз да, безнең анда кәбештәгенә пешеп чыгарга тиеш. Калган ингредиентлар барысы пешкәннәр. Минемчә, безнең идея дөрес булды. Менә идея пешерүнең име концепция, но исеме генә белмим, исеме ничек аталганын. Ләкшә. Ләкшә якын вообще берәбер. Ләкшәгә якын бернәрсә дә. Так, җәмәгать, без берничә минутка тукталып алабыз. Без әле сиңа уенда әзерләдек. Хәзер уенда булачак, уенда катнашып алабыз. Кәбестә пешеп чыккан арада без инде моны шалтыр төнәсенә салабыз да хәзер бушатабыз да, дөрес, өстенә сыр салып алабыз. Сыр гомумән аның өчен 2 минут вакыт җитә. Бик тиз эрешәгән анда, шулай бит. Аннан соң инде карарбыз, тикшерәбез, дөрес пешердеңме син, юкмы бу ризыкны. Безгә суны күбрәк саласы булган. Әйдә салабыз. Я, Милоша, без сиңа уен әзерләдек. Без аны һәрбер кунагыбызга Мин яратам уеннар. уйнатабыз. Уйнарга яратасыңмы? Яратам. Балалар нинди уен яраталар? Малайлар машина юк, малайлар машина гына уйныйлар алар. Алар белән аларның пока шул гына кайгылары машина. Белмим, минекеләр курчак кына уйнады. Миңа әйтү не грозит дигән кебек. Яхшы. Димәк, ризыкны исем мин әйтәм. Син нинди илнеке булырга мөмкин дигән, ну, җавап бирәсең. Берәр ил, менә шул илнеке дип әйме. Һәм нәрсәдән торганы, нинди ризык икән дә сөйләп бирергә тиеш буласың. Шамалап. Әйдә. Мамалыга дигәне. Ишкән мин мамалыганы ишеткәнем бар. Бу Африкага ошаган. Әйе, бик якын. Так. Ингредиентлар кирәкме? Әйе. Монда 4 ингредиент, ни бары 4. Да подсказкалар юкмы? Юк. Бу тузлы ризыкмы или баллы берме? Юк, бу тузлы бер түгел. Дөресрәге баллы бер түгел. Баллы бер ризык. Десерт түгел. Десерт түгел. Африкада бәрәңге юк инде анда. Так. Ой, бик авыр уен икән бу. Әйтеп кара, у менә шундый бер. Мин әйтерим. Африкада яшәүче филнең сул ботыннан Африкада ашлык шуннан әсәйтергә дә белеп булмый. Йылган итеннән. Йыла анаконда да. Африкага Египет керә безнең, Египет Африка. Ну, анда минемчә специялар бардыр дип уйлыйм мин. Бәлки шул ук төге бардыр. Шуннан? Овощи. Ничек әсерләнгән ризык инде бу, әйдә. Менә шулай кул белән булгаталар да инде салып бирәләр инде. Бик якын. Бик якын. Африка дигәнең беренче хәрефе дөрес булды. Абхазия бу. Әйдә. Бик якын. Абхазия. Димәк, ул бик шыпшынлап анда бар ит. Ит бар. Менә мин дә шундый булаган идем. Кукуруз уны бар, 1 стакан, су 2 стакан ярым, сулугуни сыры һәм май. Акмай. Менә шундый ризык. Просто сыр. Сыр да түгел инде ул. Шундый бер нәрсә инде ул. Ну, грузинский кухня дип. Әйе. Әүштәвеш китергәннәр дә, пешергәннәр дә әнә. Беләбез инде хәмне. Менә шундый бер килеп чыккан. Йо, ишәү. Ишәү. Ну, булай Африка кызык әйттең, миңа бик ошады. Мамалыгы бит теге ошаган. Мумба-юмба. Менә инде мин дә шулай дип уйлыйм. Мумба-юмба, мамалыга икесе бер нәрсә. Әйтегез менә. Тигадегина. Тоже Африка. Африка. Yok, Mısır şıpşınlap Afrika. Şıpşınlap Afrika. Молодец. Прямо сюда точно. Yok, реально Afrika.
Ингредиент керек инде. Керек инде мына көп инде ингредиентлары, но шулай да бар инде. Тузлай берме? Болай берме? Yok. İt ne hemen? Ит. İt. Доңғыз ите, ярты кило. Алар да öğretir инде. Esi yarıma. Müslümanlar tükülüş. No, Afrika'da sen aytım, Müslümanlar da bir kullandı. Көбінде мен Египет бит инде. Египет аты өлел анда башқа. Yo, мен Египетте гана белем, анда булганым булгач. Су, май, туз, Сен база. капитан очевидность. Да. Приправалар түрлі-түрлі инде. Бар, мыналары бар. Исемен әйтә тагын бер. Тиге дегені. Тіңкәге тидегені кебегені бұл. Тиге дегені. Тига дегені. Бәлкім гена дегенен алады. Гена. Гена болса енді демек бізде крокодил. Может, гиена ите барды анда. Ой, бик ауыр сұраулар бересің сен. Білмеймін, ярыма мен ақ флаг көтерем. Ақ флаг? Сен қағыш ойне шақсам. Ну, суны білдің бейт. Ярар. Бұл өзіне көре рагу. Рагу. Ну, Бір мен битене тұрасында бұда... ит бар, кабашки бар. Ну, овощи деп әйтті. Овощиға кірер битенде болар бүтін үстідеген. Кишер, суған, баклажан. Тәмлеткішлер, бітінесі бұларыны. Өткенлер де енді. Yok, мен шушыны көз алдана кетірдім де, мен нешіктір ет, тігі сразу овощи деп әйттім, мен шайды көз алдана кетірдім. Бұл итлі рагу, дұрсырағы ешілше білен рагу. Ит, ешілше рагу пішіргенлер де. Хәм айырым дегені пішіргенлер де, шойттырып ашылар енді. Шонда тига дегені деген. Бұл меға қалса бұл бәйрәмлердегені пішірді тұрғанда ясуа тұрғанда ризақ. Çünkü şınaptalarda it defitsit. Tamam bravo. Şarkikan. Koyun zeptiriz. Şarkikan. Şarkikan indidir İtalya. Şarkikano, italiano. İtalyano. Tak. Или Fransa. Fransa'ya bilmem bir kez şapta durmayın. Şarkitan? Şarkikan. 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 Или какой-нибудь греческий ризок. Шоға неме? Неше тәрі неде ризық ол? Грецияда ма? Грецияда білмеймін, Грецияның ризығын ашағаным жоқ. Но оларда тоже енді шынды. Не ашаған бар Грецияда? Бар ма? Бұлғаным бардыр сен Грецияда? Жоқ, бұлған бір тапқыр ай, сен кетмеші. Мисырда бір тапқыр, Грецияда бір тапқыр. Греческая еда, Грецияда шылай дүгүйінде анда Yeşilçeler. Yeşilçeler, it anda. İt yeşilçeler. Anda bilesin bunda şimdi ne? Zur piş. Hem anda bütün derseni piş işinde mene teke. Tımala pişerine dukovkada gibi. Hem mesela kilin zakaz birdin, senin zakazını kabul ettiler. Şalt uzatalar mene. Dukovka, nege şu pişke. Tımala piş tımalangan, şunu anda zur gradus. Ризық пішіп шыға, міне пішіп шыққан ризықтан қап қайнар келіш, свежий келіш сән кетіріп берелер. Мұнда зұр сауытларда. Греческий болды мен өзің. Біз әлі қоя кеттік, сен білән біз Чилидан кеттік Грецияға. Чили. О бұтын әйтігінде? Күнияқ Америкада. Мексика, яқларин. Но рагу дұрысыйды. Бұл ит білән, қобақ білән рагу. Нәқтігі камбоджа кебек болды енді ба? Демек, мұнда фарш бар, қобақ бар, бәрәңге бар енді, батат. Бататтан секем білесің? Қашықты енді яңады. Я бірді шамын ешіл батат. Овощи енді, овощи. Нәқ мені олдағы не енді? Жоң ақшаған. Дүгігіне yok. Birələr mənə bu təgə, məsələ yumurta bilən. Перепелканыкі. Мына шундай ризықлар, шаркикан да керек түгіл бізге, баркикан да керек түгіл, әгер да өзіміздің мына шундай ғалыпсы болса, ленивый ма, трудолюбивый ма. Қарағыз әлі біздің мына шундай прихваткаларыз бар. Кукмар деп жазған көресіз ме? Кукмар. Сауытларда кукмараны қаралы, алып келіп берер ме? Не берер, Илеуше? Алар шундай оңайлы. Міне, көй болғатқанда. Міне, бізге ненде бөлек жіберділер алар байығына. Көресіз ме? Нәрсегіне yok. Bu қос қанаты. Қағас қаға, бүтін жеріне көкмар деп жазған.
Şunday firmenный birler bilen gene işimiz biz Kukmara tabalarında. Aydalı. Нәрсә белән салырга икән аны? Менә монда бар, әйдә кашык, тимер кашык белән мисың? Табысы. Ярыймы? Әйе, әйдә. Бисмилла. Шәкерме? Суы күп булмаганмы моны? Әйе, салып бетердем. Булдымы? Әйе. Бик аппетитный күренә бу. Бик. Сырны кашан салабыз? Birazdanmı, яисә хәзерлекме? Ну, Алыр алдыннан гына. ул, мне кажется, янып бетәчәк анда. Әйдә, янмасын өчен. Әз генә пешереп алыйк и алар алдыннан гына. Ну, biz монда байда әзгәне пешәсе калды инде. Аның Әйе, кәбестәсе пешкән диярлек. Хәзер без аны озак тотмыйбыз инде. Озак тотмыйбыз. Нәрсә килеп чыкканын дуслар берничә мизгелдән күрерсез. Һәм дөрес булдымы икән Миләшәнең бу ризыгы, юкмы? Шулай ук хәзер барыбыз да. Таба белән китерме Миләшә табасы? Әйе, таба аламы? Юкмы? Табаның хәл иткеч минутлары. Шулай итеп дуслар, без әлегә ризыкның исеме булмады инде. Нәрсә инде, а? Әйдә, Уйламадык та. әйдә FM дип кушабыз. F плюс M. Әйе, F плюс M, FM. FM. FM булсын. И Ш в конце. А? Мин Шарафетдинов бит хәзер. FMШ. Ш. Да. Яисә ШФМ. ШФМ. МШФ. Әйе, МШФ түгел. Әйе. ШФМ. Әйдә. Яма. ШФМ дигән ризык менә шундый. Шифрладык без. Тукта, аңарчы. Билгеле булганчы, мин гомумән инде миңа инде фотоны җибәрделәр. Дөресме юкмы икән? Мин инде беләм. Аңарчы, әйдәгез әле безнең гомумән бүген кунагыбызга, Миләүшәгә, пешерергә, көрәшергә ярдәм иткән табалар, кастрюльләр турында безнең сүзләребезне әйтик. Тапшырыбызның генераль партнеры инде 10 ел дәвамында Кукмара металл савыт сабаз заводы. Кукмара Сөйлә маркасы белүегезчә, ул инде вакыт белән дә кешеләр тарафыннан сыналган савыт сабалар, кастрюльләр, табалар, казаннар бик киң анда ассортимент җәмәгать. Аларны интернет кибет аша алырга мөмкин һәм шулай ук алырга мөмкин аларның фирменный кибетләрендә. Фирменный кибетләре Кукмарада бар, шулай ук бар Казанда 4 адресы буенча. Павлюхин урамы 114, аерым кибет Рихард Зорга 11Б, Горький парк Сөйдә үзәгенең беренче катында. Аннан соң Мусин урамы 23Б кварталдагы кибетләре һәм бар инде аларның Ленинградский урамы 27 адресы буенча урнашкан. Бәхетле кибетенең беренче катында кибетләре. Киләсез дә багажник тутырып, сумка тутырып кайтып китәсез. Менә җаны зат теләгән. Бүләккә бу искиткеч менә тартып алдым телдән. Менә чынлап да. Кайда кунакка чакыралар икән име? Анда гайла дуслары нинди туган прогадаеш моның белән. Хәт хатын кызга бүләк итеме анда. Хәт иратка. Бөтенесе рәхмәт укыйчаклар һәм ул каядыр тузан җыеп, ана монда бездә тузан юк инде. Тузан җыеп ятмаячак бер кашына теге бүләк әйтәләр шуны теге. Мәшәләр була инде анда. Инде мягкий игрушка. Филләр. Теге мягкий игрушка бик тузан җыеп ята торган инде. Бер кашына тузан җыеп ятмаячак, ул хезмәт итәчәк. Ярар. Рәхмәт. Кукмара металл савыт сабаз заводы. Сезгә зур рәхмәт. Кирип китте бу әйдә. Кирип кит. Әйдә башта чыгарыйм әле, мен баштан чыгарам мин. Әйдә. Минем сиңа 2 яңалыгым Бу бар. бик ниме, сыйык. Минем сиңа 2 яңалыгым бар. Берсе яхшы, берсе начар диген. Начарны башлыйга, я начарны башлыйгымы? Так, карап торам. Ул савыт белән дә алырга ярый. Хәзер безнең альтамын ди савытта бар. Киренрәк ни кирәк ие? Әйе, менә кирәк. Бу инде булмыйдыр. Юк, була. Менә бу. Миңа күп кирәкме, мәзгенә. Бис таралды бу, короче. Ниyə таралсын? Таралсын. Су күп булган моңа. Суны салып бетерәсеңме моңа? Юк, сусыз булуы бер дә зыянга түгел. Ну, сочный була инде, ие, мин. Юк, зыянга түгел. Хәзер миңа куып карыйм баштан. Тукта, украсть. Матурлайын диде. Кызлар шулай. Эстетика. Беренче яңалыгым шул. Монда артык ризык сыр иде. Пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам. Это... Но. Это провал. Хәзер. Памбыр яңалык бар бит әле монда. Монда сыр не испортит вкуса. Әйе. Бу десерт булырга тиеш иде, икенче яңалык. Икенче яңалыгым шул. Син чынлап та ленивые голубцы килеп чыгарга тиеш иде. Син аны син дип әйтгәндә, синең кайнана Фәрида апа. Имбрече дөрес әйтте. Белдегез, дөрес әйттең. Ленивые голубцы менә имбречесен, ләкин ленивые голубцы котлет формасында. Шуңа күрә анда йомырка кирәк булган, аңлыйсыңмы? Форма ясарга. Форма ясар өчен котлет формасында менә теге.
форма тотсын өчен йомырка кирәк булган. Аңлыйсыңмы хәзер? Миңа да барып җитте. Песокны кая саласы иде шикәрне? Шунда инде каядыр шунда. Башны бутады инде ул безнең. Бутады, вообще Бу баш бутады. бутагыч өчен генә булган. Менә күрдеңме? Калганнары Именно соуслары да соус дөрес салырга. әйтсенә, соусын салдык бит. Соусын салып Ярар дөрес инде эшләдек. сыр инде тәмне бозмаячак, итальяно. Хәзер мин куып карыйм да әйтәм, таба биреликме, юкмы? Шуннан тора менә. Силәр. Кызы җитәрлекме? Әзрәктер Ит менә. нашыйсың килә, итне барып җитәсең килә. Ау, тәмле булган бу. Миңа калса, сыр салу тагы да шәп булган әле. Әлбәттә. Мен сырлы ризыкларны бик яратам. Үзем не шундый проиграешь җиңел. сыр салсаң. Җиңел ашала, Папа бу, папа. ПП булган ризык. Җиңел. Шулай булгач, мин бер дә икеләнмичә, Оо. сезнең яшь гаиләгә җегетләрең күп дисең, иреңне, кызыңны, җегетләреңне, үзеңне сыйлар өчен менә шундый гламурный Кукмара табасын сиңа бүләк итәм, сезнең гаиләгә. Кукмара заводыннан, ТМТV телеканалы тәмле көрәштән, яме. Истәлек булып тузан җыеп ятмасын, хезмәт итсен. Менә хатын-кызга бәхет өчен нәрсә кирәк инде. Менә шул, менә таба. Менә шул, мен капкачы бармысың? Ха? Бар, капкачына биреп җибәрәбез хәзер. Яме, булачак. Бик мотор. Пакеты да бар, бик мотор. Булат, мин тырыштым. Рәхмәт. Молодцы, молодец, дип шуңа әйтәм, менә. Бу синеке. Рәхмәт. Сезнеке, сезнең гаиләнеке. Мин бик бәхетле, мин бик бәхетле. Әйдә, телевизион тамашачыларга теләкләреңне әйтә аласың. Рәхмәт бик зур. Сүзләреңне. Тамашачыларга бик зур рәхмәт бу тапшырны караганыгыз өчен. Пешереп карагыз, әле капып тәмлеме син? Тәмле дим. Ашап карыйм хәзер. Нәрсә дип әйтим инде? Иҗатыма битараф булмаганнарга зур рәхмәт. Күзәтеп барыгыз Мен дигән. аша турнага уйлап торам монда, иҗат турнан тупылтып та җибәрдем. Иҗатым артыннан карап барыгыз, яңа җырлар яздырам. Аллага шөкер, хәзер амбициялар зур, иҗатка максатлар зур, алга гына барырга көчләр тупланган. Мин үз чиратымда сезне сөендереп торырмын дип торам, үземнең яңа җырларым белән, иҗат җимешләрем белән. Бик зур рәхмәт сезгә. Инде үз исемнән сиңа зур рәхмәт. Килгәнең өчен, вакыт табып килгән өчен аңлыйм. Балалар үстерү җиңел түгел. Әле гаиләң дә зур, ишле шулай бит. Аллага шөкер. Иҗатыңда уңышлар, гаилә бәхете теләп калам. Шун хатын-кыз бәхете һәм бу бөтен амбицияларыңны инде чынга тормышка ашырырга. Көчең дә җитсен, материаль яктан да, физик яктан да, ресурслар җитсен. Яме. Сезгә дуслар, тагын бер кат. Кайнар сәламнар. ТМТV телеканалы тәмле көрәш тапшыруыннан һәр атна саен тәмле көрәшне инде күзәтеп барыгыз. Тәмле яшик, тәмле ашык. Һәр атна саен күрешүләр насип булсын. Ашларыгыз тәмле булсын.